Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli televizor qarovchilar. Efirda birga-bir topshiruvi. Әлеге тапшыруда biz хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Хәзрәтләребез бит төрле. Аларның тормыш юллары төрле, холыклары төрле, гадәтләре төрле. Ләкин аларның һәрберсендә дингә килү юлы тарихы берләштерә. Бүгенге чыгарылышта без Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсуповның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллах. Бергә-бер тапшыруын башлыйбыз. Минем янәшәмдә мәркәзебезнең Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов. Наил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Әлеге тапшыруны хәерле уздырып чыгарга Аллаһ Тәгалә сезгә дә, безгә дә тел ачкычлары бирсен иде. Амин. Амин. Хәзрәт, әлеге өлештә без балача һәм тормыш юлы турында сөйләшәбез. Мөмкин булса, беренче сорауга күчәм. Хәзрәт, сез кайда һәм кайчан тудыгыз? Нинди гаиләдә үстегез? Мин тудым 1990 елны, 11 декабрьдә, шундый боранлы көнне Азнакай шәһәрендә, Азнакайның роддомында тудым. Укытучылар гаиләсендә, әти-әни минем укытучылар, әлхәмдүлилләh. Менә шундый гаиләдә барлыкка килдем. Тудым мин 11 айда. 11 айда? Бер кызык ни бар. Ваҗа. Әни теге уколны ясатмый, менә үзем табам дип, вакыты җиткәчтен дип, 11 айда мин шулай дөньяга киләм. Менә әлхәмдүлилләh, үсәм бит инде Бөгелмә районында, Кодаш авылында, Бөгелмә шәһәрендә аннарысын яшибез. Әлхәмдүлилләh, менә шундый балачак була инде. Туганда нәрсәсе кызык була, мин үз-үземне юата торган булам. Менә Ильяс, шундый бер кызык ни бар. Теге үз-үземне йоклата торган булганмын икән. Кешеләр ишекне ачып карый торган булганнар, кемнең янында микән дип, теге ишекне ачып карый торган булганнар. Мин инде үз-үземне йоклатканмын икән, шулай тирбәткәнмен менә. Шундый кызык ниләр бар. Әлхәмдүлилләh, мин икенче, минем бар әле абыем. Икенче төпчек малай мин гаиләдә. Хәзер менә киләсе соравыбызда шундый иде, кичкенә вакытта нинди бала идегез? Кичкенә вакытта мин өйрәнүче, мин күп карый идем. Кызыксынучы, теге тараканнар үтәләр икән, карый идем, булар кая киттеләр дип, теге әти һаманда көлеп сөйләгән, син тараканнар нитәң, булар кая киттеләр, или кайтып баралар микән дип, теге мин шундый теге өйрәнә торган, күп сораулар бирә торган идем. Бәләкәй чактан ук менә шулай күп сораулар биреп, өйрәнеп, кызык иде миңа. Мин күп вакытны үткәрергә яратам да. Табигатьтә. Табигатьтә нишләптер, хайваннарны нитеп, шулай кешеләрдән аралашып, кешеләрне өйрәнү, менә шулай кызыксыну, миндә шундый кызык ниләр бар иде балачакта. Менә шулай кызык. Хәзрәт, мәктәп елларыгыз ничек узды соң? Яхшы укыдыгызмы? Мәктәп еллары, әйтергә кирәк инде, мин садикка йөрмәдем. Менә туп-туры киттем мәктәпкә. Яза укый белә идем инде, әлхәмдүлилләh, анда әти-әниләр өйрәттеләр. Барып, башта мин бик яхшы укымадым. Алай бик тиз булмады. Исемдә минем шушы дәфтәрләрем кып-кызыл иде. 2 класс микән, 1 класс микән. Ләкин әлхәмдүлилләh, минем ул истә, минем беренче укытучым, алар барысы да, укытучыларның барысы да мәктәптә укыганда, булсын авылда, 8 классны мин авылда укыдым, 9-ны укыдым мин шәһәрдә Бөгелмәдә. Бик ни үтте. Аннарысын мин әйтә дә алам, 5-6 класска мин яхшы укый башладым. Менә шул вакытка әле үземә дә кызык була башлады, уку, нитү өйрәнә идем инде, тырыша идем. Ләкин башта юк, бик алай ни түгел идем. Төрле хәлләр була иде мәктәптә, малай булгач бит инде. Гөлләрне андагату, нитүдер теге, берәрсе белән сугышу, алар да була иде. Сугышу да була иде. Сугышу да була иде. Аннарысын бусы күбрәк булды шәһәрдә. Бу 9-10 класста шәһәргә күчкәчтен. Анда да әйткәләшүләр, нитүшеләр яңа җиргә бит күчкән. Шулай итеп, анда да кызык ниләр була иде инде, әлхәмдүлилләh. Хыяллар дөньясына күчик әле. Сез балачакта кем булырга хыялландыгыз? Әгәр дә имам, хәзрәт булмасагыз, кем булыр идегез? Кем була язып калдыгыз? Минем булды төрлечә. Беренчедә бала бәләкәй чакта булганда мин
теләйдем директор булырга. О, җитәкче. Җитәкче, директор. Безнең бер кеше бар иде, ул мәктәп директоры иде. Мин шуны күреп, мен әйтәм, карале, мин дә директор буласы килә дип. Мин шуның турында уйлана идем. Ләкин бу хыялыгыз өлешчә чынга да ашкан инде, бер караганда шулай бит. Өлешчә шул. Анарасын вакыт бара-бара мәктәпләргә кереп нишләптер, әллә теге тешне караучыга стоматологка йөреп микән? Мин бик куркам стоматологлардан. Әллә шуңа микән? Врач булырга теләп киткән идем. Шундый берни уянып киткән идем. Врач, табиб, кешеләрнең хәлләрен сорый, ярдәм итә, ниләрне белән нәрсә эчертерергә, нинди укол кадатырга нәрсәләрне анда, прививкаларны ясыйлар бит инде мәктәпкә киләләр, я үзем барасым медпунктка. Мехрибанлык күрсәтү шаган инде сезгә хәзер. Менә шунысы. Аннан Ильяс әйтергә кирәк, мин мәдрәсәгә барганда да мин киттем анда гарәп телен өйрәнәм дип. Менә гарәп телен өйрәнеп килим әле. Өйрәним әле, кызык бит, Коръәндә нәрсә әйтелә, хәдисләр дип. Шулай мине алып барып, мин шул гарәп телен өйрәнәм дип иткән идем. Икенче курста хәзрәт булам дип ниттем. Минем чөнки теләгән әйберем бу могҗизавы иде. Әгәр дә ул ни әйтәм, тормышка ашса, я Раббым, мин имам булам, хәзрәт булам дип, шулай итеп вәгъдә дә иттем әле. Һәм ул әйберем тормышка ашты, шушы сораган әйберем. Һәм шушы хәзрәт юлы белән киттем менә мин. Бу Ильяс, сез әйткәнчә, монда директорлык та бар, монда син врач та, күңел врачы син менә, кешеләрне карыйсың, итәсең, матур сүзләр әйтеп җибәрәсең. Хәзрәт, бала чактагы кичкенә Наил исемле малай бераз гына булса да хәзрәт булырга, имам булырга хыяллана ала идеме? Ниндидер бер мөмкинлек бар идеме моңа? Монда мөмкинлек бар иде. Безнең чөнки әти-әни ягыннан да алар Башкирия ягыннан аларның әти-әниләре минем әби-бабайлар булайын, бездә карт әти нәнә идиләр. Алар булганнар, карт әтиләр, нәнәйләр, алар булганнар динле. Әни ягыннан булган хәтта әүлияләр, менә шундый булган хәтта берсе ул ширләп йота торган булган үзе, әнидән яздыра торган булган дугалар, аңа килеп дуга сорап китә торган булган. Ул әби әйтә торган булган, әни язып шушы дугаларны җибәрә торган булган. Шуңа күрә әни күп дугаларны язып баргачтан ятлап бетергән. Менә хәзердә әйтсәң, каян син аларны беләсең дип. Ул әйтә, менә әби шулай нитә иде, мин язып бара идем дә, аны бирә идем дип. Шуңа күрә керә иде ул. Әти сөйли иде бит инде минем сорауларга, менә Аллаһ теле шулай теләгән, димәк дип әйтеп куя иде. Әни безне әйтә иде, Аллаһтан куркырга кирәк, шөкер итәргә кирәк. Менә шунысы истә, Аллаһтан куркыгыз дип әйтә иде. Әйтеп тә куя, әтидән дә куркыгыз дип. Әтигез кайтса әйтәм әле дип. Ләкин шул ни бар иде, әни һәрвакыт әйтә, Аллаһтан куркыгыз дип. Менә шуңа күрә әз генә ул бар иде. Ул салынган булган, ләкин мин анда аңламый идем. Ул әйберне. Булырмын хәзрәт, имам булырмын дип, имам булачаксың дисәләр, ничек ул да каян дип. Бергә бер тапшыруының блиц сораштыру өлешен аяк басабыз. Хәзрәт, әлеге өлештә сезгә 2 вариант биреләчәк, һәм сез әлеге сораудан бар тик берсен генә үзегезгә өстен булганын сайлап алырга тиеш буласыз. Блиц сораштыруга әзерме, хәзрәт? Әзер. Беренче категория. Буш вакыт яки хобби категориясе Наил хәзрәт. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү. Китап уку. Спортта кирәк инде, ләкин китап уку күбрәк ни. Күңел нитә. Спортка вакытны үткәреп тә уйлыйсың, менә шушыны укыйсым булган, ник күп ниттем мин спортка салдым әле вакытымны дип итә башлыйсың. Хәрәкәт итү төре категориясе. Велосипедта йөрү яки машина йөртү Наил хәзрәт. Ильяс, монда велосипед. Сезнең мәхәббәтегезне беләбез. Аерым мәхәббәт велосипедка. Гаилә категориясе. Үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү. Үзеңнең уңышка ирешү. Аннарысын бала ул әтидән үрнәк ала. Шуңа күрә дин белгечләре дә булганнар, кайсылары беренче чиратта үзләренә гыйлемне иткәннәр, балаларына да әлбәттә тырышканнар, ләкин һәрбер кеше үзе өчен җаваплы һәм бала бездән үрнәк ала. Ул бездән үрнәк ала. Рәхмәт, хәзрәт. Гомер категориясе. Яшь калу яки тәҗрибә туплау Наил хәзрәт. Тәҗрибә туплау. Тәҗрибә туплау. Гыйлем категориясе. Остаз булу яки сәләтле шәкерт булу хәзрәт. Сәләтле шәкерт булу. Өйрәнү. Һаман өйрәнәбез. Һаман укыйбыз.
Һәм хәзрәт финал категориясында да килеп җиттек. Наил хәзрәт, уңышлы бүген яки якты киләчәк? Якты киләчәк. Якты киләчәк. Без мусульман кешесе омтыла җәннәткә. Без менә хәзердә нәрсә эшлибез дигәндә, без аны эшлибез җәннәттә, кыямәт көнендә әҗир саваплы булу, Аллаһның мәгъфиратына ирешү. Монда без хәзер бу дөньяда да, хәзердә сынаулар үтәбез. Ни өчен үтәбез дигәндә, тегендә ахирәттә якты, рәхәт булсын, анда уңыш булсын дип. Шуңа күрә авырлыклар төрле үтәбез, сынауларны, менә киләчәк. Исегезгә төшерәм, эфирда бергә бер тапшыруы һәм без Казан Нуры мәчетенең намаз залына үттек. Наил хәзрәт, әлеге өлештә без намаз залында дин юлы хакында сөйләшәбез. Дингә килү юлы тарихыгыз озын булдымы? Ул сикәлтәле тарихларга бай идеме, әллә һич көтмәгәндә хәзрәт булдыгыз да куйдыгызмы? Ул инде күбрәк башланды мәктәптә укыганда, менә шул 7-8 класста мин бик тирән уйлый башладым шул вакытта. Башта бу булды ишемнән генә уйлау, Аллаһ теленең барлыгы турында, бу дөнья белән кемдер идарә итәдер бит дип, менә шундый уйлар, без нигә яшибез дип. Мин шулай уйлана башладым. Шул 7-8 класста бик тирән итеп, моңарга хәтле бит инде ишеткән дә бар иде, мәчеткә дә кергәләгән бар иде. Монда бик нык каты уйлый башладым. Әтие нигә әле ниндидер дини андый сорауларда биргән булмады. Һәм шул вакытта, шушы 7-8 классларда мин сораулар бирә башладым. Әтигә, әнигә, менә шулай ук яшьтәшләремә, кем белән урамда йөри идек, футбол уйнап, туп тибеп йөрүчеләр белән сорау бирә идем. Әти белән әни инде моны сизеп алып, алар җавап бирә башладылар. Менә шулай нигә минем шушы сорауларыма, без нигә яшибез, әле исемдә әти дә үзенең каршысына утыртып миңа сөйли иде, без нигә бу дөньяга килгән, әни дә шулай ук сөйли иде. Һәм менә шулай мин уйлана башладым һәм кирип киттем моңа. Мин әтигә әйтә башладым. Әти әти мәчеткә йөри иде, намазга бара иде. Әти безнең укытучы, шуңа күрә ул бик теге нитеп, әйдәгез, басыгыз дип алай итми иде, ул хикмәт белән җиткерә иде. Моңарда да булды олуг хикмәт. Мин әти, мин син белән мәчеткә барасы килә. Менә шуннан киттем мин, минем әле исемдә ул акшам намазы иде. Шулай акшам намазына мин киттем, һәм шуңардан менә башланды инде. Әмма ләкин эзләндем әйе, бик күп уйландым. Бу теге тиз генә сөйләү, әмма ләкин ул бик күп вакыт алды минем. Мин аны бит кешегә дә әйтеп булмый, якын кешедән дә менә шул әти-әниләрдән, яшьтәшләрдән шулай сорап, менә шулай Ильяс кирип киттек инде. Шулай уйлап. Әлхәмдүлилләh. Хәзрәт, гаилә хәлегез нинди икән? Әгәр дә инде өйләнгән булсагыз, сез нинди ир һәм әти? Тамашачыларга кызык булыр иде. Әлхәмдүлилләh, өйләнгән, балалар бар, исән сагына үсәләр, әлхәмдүлилләh, мәктәптә менә укыйлар. Монда инде әлхәмдүлилләh, без минем әти-әни дә укытучы, мин укытучы гаиләсеннән, минем хәләл җифтем дә укытучылар гаиләсендә. Шуңа күрә бездә монда без тәртипле генә, яхшы итеп, һәм хатын да диндә булу сәбәпле, без инде дин буенча аларны тәрбиялибез, менә карыйбыз, өйрәтәбез, сөйлибез, икенче милләт кешеләр турында да сөйлибез, менә шундыйлары бар дип, менә шулай була дип. Шуңа күрә инде монда иң беренчедән без нәрсәне игътибарга алдык һәм хәләл җифетем белән бер-беребезгә искә төшерәбез. Алар бездән үрнәк алалар бит. Балар башта бездән карыйлар. Шуңа күрә дин ниендә дә без ничектер теге миңа иткәнчә, мин дә бик бәйләнмим, мин аны әкрен генә матур гына әйтәм. Шуңа күрә арттан кабатлыйлар, кыз да яулыгын киям дип әйтә, малай да арттан намазны кабатлы намаз укыганда. Шуңа күрә алар бездән өйрәнә инде, бездән күбрәк үрнәк алалар. Әти-әни нинди, алар да шундый булалар. Чөнки без үзебез дә бит шулай. Менә әти-әнием нинди иде, мин дә шулай ук һәм кеше шул ни белән үзенең гаиләсендә кора. Үзенең әти-әни ул бит үрнәк. Әйе, без институтта, университетта, китаплардан өйрәнеп, Пәйгамбәр саллаллаһу хадис шәрифләреннән анда теге теория дип әйтик бит. Әти-әниләре безгә карап, менә шуны без гаиләдә кыстырырга тырышабыз. Наил хәзрәт, Казан Нуры мәчете имамы мактаулы исеменнән нинди дә булса горурлык хисе бармы? Бу вазифага сез ничек килдегез?
Казан Нуры мәчетендә имам булу ул зур җаваплылык. Без Казанның ортасында, безнең мәчетебезгә дә монда бик нык күп кешеләр киләләр. Менә җомгага гына 1300 кеше килә. Кешеләрнең төрлесе бар бит. Алар менә төрле телдә, төрле кешеләр киләләр монда, үзләренең проблемалары белән, үзенең шатлыклы хәбәрләре белән киләләр. Кешеләр бик нык төрле. Шуңа күрә бу бик нык зур җаваплылык. Мин бит инде башта бөгелмәдә идем, хәзрәт, менә шунда әзгенә тәҗрибәне җыеп, менә шушында Казан Нуры мәчетенә күчтем. Рәсәй Ислам институтын дәвамлап, нитеп тәмамлап, менә шушылай итеп, әлхәмдүлилләh, менә шушылай итеп монда эләктем, танышып, күрешеп, монда хәзрәт эзлиләр иде, хәзрәт кирәк дип, шулай итеп икенче бер хәзрәт шуны миңа әйтеп, мин инде хәбәргә кереп, менә шулай монда эшлим. Әлхәмдүлилләh, шушы юлны алып барам. Нойль хәзрәт, хәзрәтләргә сокланалар. Аларда чиста кеше хәтта гафу итегез әүлия күрәләр. Ә чынлыкта мәчеттә имам булып эшләү ул нинди эш? Имам булып эшләү ул бик авыр эш, ул бик җиңел түгел. Монда кирәк сабырлык, монда кирәк гыйлем. Үзеңне әйткән сүзләреңне, үзең тотышың артыннан һәр вакыт күзәтеп торырга кирәк. Кешедән түгел, үзеңне менә шушылай итеп карарга. Чыннан да әүлия итеп күрәләр, аларга хәтта сорау бирәләр. Җавапны бирсәң, хәзрәт шулай җавап бирде бит дип, канатланып китүчеләрне күрәсең менә. Бу инде зур шатлык, кайчан шулай канатланып китәләр синең әйткән сүзеңә. Менә шулай итеп күрәләр. Ул бик авыр, бик ни эш хәзрәт булу, чөнки кешеләр белән эшлибез, төрле кешеләр белән аралашабыз. Ислам диненә моңарда Ильяс һәм тапшыруны караучылар бик нык зур үрнәк була Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Мин һәр вакыт үземә аның сирасын, аның тормышын искә төшерәм. Пәйгамбәребез нинди иде? Карале, аңа да бит шулай килгәннәрдер. Аңа да шушы әйберне әйткәннәрдер. Ул да үзе турында шуны ишеткәндер. Аңа да шулай иткәннәрдер дип, менә шундагы вакыйгаларны искә алып, кара, мин дә шулай итим әле. Мин дә шулай дип җавап бирәчәкмен дип, үземә шуларны искә төшерәм. Гел искә алам Ильяс менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның тормышын. Чөнки аның тормышы ул виш җентекләп язылган китапларда, хәзер бит татарчада, русчада бар укырга була. Виш язылган һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның аның тормышында булган барча вакыйгалар, кайсысына без җавапны шунда таба алабыз. Карале, мин дә шулай эшлим әле дип эшлисең, һәм аңарда була җиңеллек, Аллаһ Тәала бирә бәрәкәт. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең менә бу сөннәтенә иярү инде карау. Аңардан бит без үрнәк алабыз. Аңардан да менә үрнәк алырга кирәк. Ул Аллаһның илчесе һәм ул яхшырак белә иде. Менә булай булганда, тегеләй булганда, мондый сынау булганда, сорау биргәндә, яисә берәр шикаятләр әйткәндә, ничек итеп җавап бирергә, менә моңарда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям зур үрнәк, ул инде имамга. Без аңардан үрнәк алабыз. Хәзрәт булу эше авыр эш дидегез. Ә шулай да тамашачыларыбыз, әле яшь тамашачыларыбыз да карыйдыр, ни өчен кешегә имам булырга омтылырга кирәк? Бу Ильяс килә Аллаһтан. Бу килә Аллаһ Тәгаләдән. Була күп кешеләр мәдрәсәгә керәләр, дини уку йортларын бетерәләр, әмма ләкин аннарысын алар ул юлны дәвам итмиләр. Алар хәзрәттер, имамдыр булмыйлар, хәтта укытучы да булмыйлар. Мин үзем өчен генә укыдым дип әйтүчеләр дә була. Бу ничектер килә кешенең үзеннән, бала чактан, теге бездә диндә дә әйтелә бит, хикмәт бирелә кешегә Аллаһтан дип әйтелә. Менә шуңа күрә ул Аллаһ Тәгаләдән биреләдер дип мин уйлыйм. Аны күп кеше булдыра алмый. Шуңа күрә менә безнең хәтта мәдрәсәне битергүчеләр, шушы дини уку йортларын бетерүчеләрнең аның бит күбесе хәзрәттер, имамдыр, мугаллимдер, күбесе булмыйлар. Аның кайберселәре генә була. Монда минем фикеремчә аны Аллаһ Тәгалә сайлый. Безнең инде ул Ильяс килә әтиәниләр, әби бабайларыбыздан, минем ике яктан да алар диниләр. Менә әни ягыннан хәтта әүлия дип әйттегез бит әле. Әүлия дип йөртә торган булганнар. Анда булганнар әүлияләр, дугалар өйрәтеп җибәрүчеләр булганнар, әбиләр, минем әни ягыннан. Шуңа күрә бу менә ничектер бәләкәй чактан ук килгәчтен, теге мин үзем дә дөньяны теге карарга яратам, һәм 7нче класста, 8нче класста шулай күп уйлау сәбәпле менә шуңа кирип китү инде менә ул. Шулай итеп Ильяс, ул Аллаһ Тәгаләдән бирелә. Рәхмәт хәзрәт җавабыгыз өчен. Хәзрәт, тапшыруыбызның ахырында хәзрәтләребезгә уйландыра торган бер фәлсәфи сорау бирәм. Ул сорау шулай яңгырар. Казан Нуры мәчете имамы Ноил хәзрәт Юсупов
Ул кичә нинди кеше иде дә, иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана. Ашыкмыйча уйлап җавап бирә аласыз. Бу бик тирән сорау, бик тирән сорау. Үзгәрәбез, үзгәрергә теләк бар. Яхшы якка мөселман кешесе шуның өстендә эшли. Гыйлемне арттыру, кешеләр белән элемтәне тагында ныгыту, өйрәнү, менә шушы дөньяны өйрәнү. Өйрәнмәгән әйберләр бик күп, сораулар да әле һаман бар, әлхәмдүлилләh. Кешенең сораулары булганда, аңа яның яшисе килә, ул тагында нәрсәгәдер омтыла, аңа җавапларны эзли. Шуңа күрә инде яхшы якларга үзгәрү, менә шундый. Шушы юл минем үземнең, ул шулай бара һәм үткән вакытларга карасаң теге, элек нинди идем мин, үзгәрешләр бар, әлхәмдүлилләh, кайбер әйберләрдә фикерләр дә үзгәрә, әлхәмдүлилләh теге тәҗрибә җыелып, шуңа күрә яхшы якларга үзгәрәсе килә һәм тагын да яхшы якларга үзгәреп, үземнең тагын да булган сорауларга шушы җавапларны табып, менә аны халыкка да шулай ук җиткерү, халык белән булу, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә белән элемтәне тагын да ныгыту. Менә шушы юлда тырышу, менә Рәхмәт. шундый җавап Ильяс. Наил хәзрәт, тапшыруыбызның ахыры якынлашты. Бүгенге тапшыру һәм җавапларыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Әле шушындый очрашулар иншаллаһ алга таба да насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Үзегезгә рәхмәт Ильяс. Бергә бер тапшыруыны бүгенге чыгарылышында без мәркәзебезнең Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Йосыповның тормыш һәм дин юлын тыңлап үттек. Әлхәмдүлилләh. Әйе, әлеге юлда кызыклы тарихлар да, гаҗәйп вакыйгалар да җитәрлек икән. Без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.